Дусларым, kardeşlerim, siz mullalarga әйтегез. Bu iki yolunu min үлгәч укырлар кабриме. Татарстанның халык шагыйре Рәдиф Гаташ Габдулла Тукайның «Васиятым» шигырын укый. Әсәре аша әйтеп калдырган теләген киң җәмәгатьчелек һәр вакыт җиренә җиткереп башкара. Бүген искә алу көнендә дә аның рухына дуга кылынды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Габдулла Тукай мирасы республикада гына түгел, ул булган башка шәһәрләрдә дә саклана. Бүген аны искә алырга Татарстан районнарыннан, Җаек шәһәрендә урнашкан Тукай музееннан да вәкилләр килде. Тукайны беләбез, саклыйбыз аны, кайда утырды, килегез, мин күрсәтәм сезгә. Кайда ул үсте, кайда ул укыды. Тукайның үлеменнән соң да һәм оның исән вакытында ук инде халкыбыз шагыйребезне алалый. Ул вафат булгач, аның йөзеннән битлек алына. Аның ядкәрләре музейларга урнаштырыла, шигырьләре халык теленнән төшми, китаплары кат-кат басыла. Габдулла Тукай премиясе лауреаты Рабит Батулла Тукай ул халкыбызның мәңге сүнмәс шәме ди. Фәкыйрьлектә үскән, авыру, ширле кеше, 7 ел аның иҗаты бөтенесе. Biz менә инде 70 ел, 170 ел аның җылысында куенабыз. Тукай ул шәм. Шәмнең яктысы төпкә төшми, җиракка киткән саен яктысы төшә. Язучыларыбыз Габдулла Тукайның иҗаты тулысынча өйрәнелеп бетмәүгә, шәҗәрәсе юклыгына борчыла. Тукайны өйрәнү үзәге булырга тиеш дип мәсьәлә күтәргән идем. 13 ел үтте. Бу тәкъдим әлегә кадәр кызганыч тормышка ашырылмады. Бит менә казакларда Абай бар. Абай иҗатын өйрәнү үзәге эшләп килә. Безнең Тукайыбызга да мондый үзәк кирәк. Шәҗәрәсе аның әлбәттә 3-4 буын билгеле, ләкин шундый безнең бик шагыйрьнең, бик кешенең шәҗәрәсеннән инкимендә 7 буын булырга тиеш. Артыграк та. Аңа бит архивлардан изләнсәң, аны табып була. Аның кайдан бабалары кайдан килеп чыккан. Бүген Габдулла Тукайның вафатына 111 ел. Ул Клячкин хастаханәсендә җан бирә. Аны соңгы юлга озатырга килүчеләр Казан буйлап берничә чакрымга сузыла. Тукай вафат булган көнне мәдрәсәләр ябыла, фабрикалар эштән туктый. Газет редакцияләре исә бер атна дәвамында кайгы телеграммаларын бастыра. Туганнан алып, аның вафатына кадәр булган тормышын сурәтләнгән. Язучы, журналист Марат Амирханов 18 ел буе Габдулла Тукай тормышын өйрәнә. Бүген ул әле күптән түгел генә басылган Габдулла җан дип аталган китабының 2нче томын алып килгән. Тукай тормышта ничек булган, ул шул Тукай. Шуңа күрә бу китапны укыганнан соң бик күп нәрсәләргә ачыклык керә һәм Тукайның тормыш юлына карата булган фикерләр үзгәрә. Апрель ул Тукайны бүләк иткән айда. Шуңа бөек шагыйрьне искә алу чаралары әле дәвам итәчәк. Чулпан Касымова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.